ol. Халык күп иртә белән кич белән бигрәк тә. Алар нишләй ала, белмим. Как водители будут справляться? Я вообще не понимаю. Инде ике атна Татарстан халкы иң күп сөйләшкән тема транспорттагы QR-кодлар. Ничек булачак, кем тикшерәчәк, эшкә ничек йөрергә? Бу атнада ниһаять яңа шикләүләрнең нечкәлекләре билгеле булды. Автобусга, трамвайга, троллейбуска утырганда, билет сатып алганда, шушы QR-кодын күрсәтергә тиеш булачаклар. Кемнең телефоны бар, современный аппаратура дип әйттек, бу QR-кодны смартфон белән тикшерәләр. Казанда җәмәгать транспортында QR-кодларны тикшерү кондукторларга йөкләнә. Алар моңа шат дип әйтеп булмый. Авыр булыр дип саныйм. Бер остановкада бит без өлгерә алмыйбыз аларга берсенә дә. Кеше күп булса, тем более. Шикләүләр кертелгәнчә QR-кодларны ничек тикшерәчәкләрен без үзебез сынап карарга булдык. Димәк, хәзер вакытны әрәм итмәс өчен автобуска кергәнче һәр кеше смартфонында яки менә шушлай кәгазь нөсхәдә үзенең вакцина ясаганлыгы турында QR-кодын әзерләп куярга тиеш. Билет сатканчы хәзер кондукторлар иң беренче эш итеп шул QR-кодны тикшерәчәк. Зур шәһәрләрдә кондуктор автобус йөртүчеләргә ярдәмгә махсус контроль ревизия хезмәтләре булдырыла. Әйтик, Яршалыда шулай булачак, башка мөмкинлекләре юк. Нанимать сейчас кондукторов или людей. Хәзер без өстәмә кондукторларда QR-код тикшерер өчен аерым кешеләрне дә эшкә ала алмыйбыз. Аңа акча җитмәячәк. В этой связи городом Шуңа күрә без шәһәрдә контроль ревизия бригадалары җыярга булдык. Алар арасында автотранспорт предприятиесе, электротранспорты предприятиесе хезмәткәрләре, эчке эшләр органнары вәкилләре булачак. Куршалабугада транспорт зур шәһәрләрдәге кебек күп түгел. Шуңа кодны автобус йөртүче тикшерәчәк. Монда пассажирларны эш шәхси оешма транспорты йөртә. Безнең инде транспортларыбызда кондукторлар юк. Водительләр шәхсән аппаралар кондуктор эшендә, автобусны да йөртәләр. Халык инде кергәндә тиеш булачак кисәтергә QR-кодларны, водительгә биреләчәк махсус карамалар, шушы махсус карама белән тикшерәчәкләр QR-кодларны. Алабуга урамнары буйлап 60 автобус хәрәкәт итә. Аларда көн саен 4-5 мең кеше йөри. Елына 1 миллион 800 мең пассажир дигән сүз. Шикләүләр кертелгәч, алар кимемәсме? Вообще их у нас много. Бездә кеше күп эшли, линиядә 15 автобус, 40лап транспорт йөртүче бар. Пассажирлар үз хокукларын яклыйм дип каршы дәшә башласа, безнекеләр нишләр? Төрле хәлләргә юлыгулары бар. Автобус йөртүчеләр дә әлегә аптырашта. Для нас сложность состоит в том, что Безнең өчен иң кыены тукталыш саен озак туру булачак, чөнки һәр кешене тикшергәнче күпме вакыт уза. Тырышырбыз инде. Бу инде әлбәттә артык нагрузка булачак. Без инде аңлыйбыз, безнең инде интервалларыбыз узын торырга да мөмкинлеге булганга күрә дип, без инде бүгенге көндә транспорт системасында интервал движения 5-7 минут тәшкил итә. Без инде аңлыйбыз, бу 15 минутка да барлыкка булырга мөмкин дип. Республика буенча да шулай булыр дип көтелә. Зур шәһәрләрдән авылларга йөрүче транспортта QR-кодны автобус йөртүче тикшерәчәк, кассадан билет алучыларны автовокзалда ук карарга тиешләр. Шул ук водитель, шул ук водитель, кондуктор булганда, әлбәттә, вакыты күбрәк үтәчәк. Билет сатканчы, QR-код тикшергәнче, ул килеп чыгачак инде, может, график узынайыр. Татарстандагы җәмәгать транспорты өчен 2500 дәнә смартфон сатып алынган. Аларны бүген оешмаларга тараттылар. Смартфон аша вакцина ясаткан яки авырган кешеләрнең кодларын гына түгел, медицина белешмәсендә карап булачак. Шундый бердәм кодны транспорт өчен махсус ясадылар. Халыкның бер өлешендә менә шушындый прививка ясатырга ярамаганлык турында махсус белешмә бар. Күргәнегезчә, монысының QR-коды юк. Хәзер транспортка утыру өчен теркәлгән урын буенча хастаханәгә барып, яңа QR-кодлы белешмә алырга кирәк булачак. Кондуктор аны смартфоны белән тикшергәндә ул гамәлдә булса яшел, гамәлдә булмаса кызыл төс белән күренәчәк. Менә шушындый ташламалы билеты булган өлкәннәргә нишләргә соң? QR-кодлары булмаган 60 яшьтән өлкәнрәк апа-абыларның шушындый билетлары вакытлыча гамәлдән чыгарыла. Сүз уңаеннан Татарстанда шундый 360 мең кешенең 140 меңендә QR-код булмавы ачыкланган. Вакцина ясатканнан соң әлеге билетлар кабат гамәлгә кертелә. Халыкның яңа шикләүләргә карата фикре төрле. Минем бар куркыта инде. Кая кирсәң сораулар микән дип нитәсең? Һәрбер азнакай да яшәүче шушы документны үзе белән йөртергә тиеш. Эшкә йөрүче кешеләргә, наверное, больницаларга йөрүче кешеләргә инде ул бик ни булачак, авыр булачак инде. Ничек керергә кирәк? Ул бит инде вакытлыча бирелгән әйбер. Временно дигән кебек. Шуңа күрә һәр әйбергә дә түземлек белән карап, бер-беребезгә мәрхәмәтле булырга кирәк дигән фикердә мин.
Чикләүләр аркасында пассажирлар кимеп табыш югалган очракта предприятиеләргә субсидия бирү каралган. Аны сорап министрлыкка мөрәҗәгать итүчеләр бар инде. Яршалла, Лабуга һәм Ознакайдан Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.